Olmaz. Шын татар егетінің нинди булырга тиеш икәнен беләсеңме син? Бу минем өчен дөньядагы иң җиңел Син сорау. моны белергә тиеш. Беләм, әлбәттә. Ул нәкъ минем кебек булырга тиеш. Мактанып әйтүем түгел. Менә шундый ук кыска буйлы, кәкре аяклы, кара күзле, кара чәчле һәм бик әйбәт. Шын татар егете Алмаз. Баянда уйный белә торган. Фортепианода, курайда, теләсәң ди инструментта, уен коралында уйный белә Син торган. әйттең бит нәкъ минем кебек. Гитарада уйныйм, баянда уйныйм, фортепианда Җырлар уйныйм. яза белә торган. Ашарга пешерә белә торган. Өлкәннәрне дә, кызларны да хөрмәт итә торган акыллы шәп егет. Шын татар егет. Дөньяда дөресен генә әйткәндә, андый җегетләр юк. Бар Алмаз, бар. Андыйларны эзли белергә генә кирәк. Ә кем тапкан менә андый җегетне? Менә Рөстәм андыйларны таба белә. Яле Рөстәм, күрсәт әле җегетеңне. Яшь автор башкаручы, музыкант Илназ Гариповны инде сез ишетеп, читтән күреп беләсез. Ә менә аның ничек яшәвен, җырларны кайда иҗат итүен әле белмисездер. Бүген без Илназ янына кунакка барабыз. Ул Казанда әнисе белән бер туган апасы гаиләсендә тора һәм иҗат итә. Мактап кына йөрибез икән, чәй эчәргә җыена иделәр. Бергәләшеп тамак ялгап алдык. Илназның дәва апасы һәм җизнәсе бик ашык күңелле кешеләр. Героебызны үз уллары кебек якын күрәләр. Эшләсен, җырласын, тырышсын, бездән хәйр-фатиха дип кенә торалар. Ул бик матур җырлыйдыр кичкенә вакытта да. Абыйсы белән бик матур җырлыйдыр ул. Сәхнәдә аның икесе җырлаганда клубны бөтен кешене җылатканнар алар. Буларны белмим җәлләп җырлаганнар, белмим матур җырлаганны, сөенеп җырлаганнармы. Әтисе үскән балалар шундый матур дип җырлаган өчен. Розалия апа Илназның идә җырлавы, көй язуы да комачау итми ди. Юк, мен аны тыңлап утырам. Миңа бик рәхәт. Мин җаратам аны җырлаганын. Минем үземнең малай шул. Булардан тыш Илназның гарәпчә укый белүе, намаз кебек ислам нигезләрен өйрәнгәнлеге дә ачылды. Илназ, менә соңгы араларда нәрсәләр эшләп ятасың? Уйнап та күрсәттең нәрсәдер анда? İyi bu. İyi semiz kadarıyla tamашчылар. Менә соңгы арада инде күптән түгел генә инде мин укытучы булдым, укытучы һөнәрле булдым. Ләкин укытучы булып китә алмадым инде, кызганыч. Аша педагогиятен битердем, 5 ел музыка факультетын. Шуннан соң инде мин хәзер Казанда иҗат итәм. Илназ Казанда туса да үзен авыл егете дип саный, чөнки балачагы Арча районы Хәсән Шәйх авылында үтә. Бүген ул Казан эшмәкәрлек һәм хокук институтының 2нче курсында читтән торып белем ала. Вакыт булу белән Хәсән Шәйхка әнисе янына кайтып ял итеп килә, иң кадерле кешесенә ярдәм итә. Ә башкалада ул әйткәнебезчә, укый, эшли, җырлар яза, күптән түгел беренче альбомын да чыгарды. Яшьлек микән дигән альбом, анда 16 җыр. Бу альбомда инде салмак җырларда яшьләр күбрәк яшьләргә багышланган җырлар һәм инде әйтәсе килә, улларга багышланган җырлар да бу альбомда бар. Илназ бик талантлы егет. Уен кораллары да аның кулында коралдан моңга әйләнә. Киштәсендә бүген башкорт курае да, баян да бар. Сәнгать кешесенең үзенең сәерлекләре бар инде. Менә әле яңа гына алдым башкорт курае, шуның белән азапланып ятам. Әзрәк тавыш чыгарырга теләп. Бу әйе, нагызе. Әзрәк тавыш чыгарып, гомумән бик әйтәсе килә, бик кызыклы уен коралы. Анда тавыш чыгару гына әле хәйран. Тавыш чыгару өчен дә хәйран азапланырга кирәк икән. Егерме яшьлек Илназ автор башкаручы буларак яшь шагыйрьләр белән дә элемтедә тора. Алар катнашкан иҗади кичәләргә йөри. Менә булып киттек без яңа дулкын, яңа шагыйрьләр
кичәсендә Камалда. Шунда үзәккә үтеп керә торган шигырьләр сөйләделәр. Татарлар турында, менә мәсәлән, татарлармы без әллә татарсыманнармы дип менә тәннән инде каз тәннәре йөгереп китте. Шулай ук менә кичә булган инде Шәрик клубында, безнең инде татар яшьләре башлап җибәргән Шәрик клубында. Анда инде бүләк иттеләр менә Рифат Салихның Күңел бөртекләре китабын. Инде мин менә моны укып чыктым да шаккаттым. Героебыз яшьли әтисен югалтса да, тырыш, батыр, үткен егет булып үсә. Бер вакытта да ягын кешеләр әйткән хәер-фатихаларны теленнән төшерми. 6 яшьтә ятим калуга карамастан, алар мине абыем белән икебезне инде аякка бастырдылар. Чын күңелемнән хәзер мин үзем укытучы буларак инде аларның биргән тәрбиясенә шаккатам. Нинди осталык. Инде шаккатам таңкала һәм иң зур рәхмәтемне әлбәттә инде аларга җиткерәм. Әле күптән түгел генә Сәйер Инсаф дуэты белән яңа җыр яздырган. Бик күп яшь башкаручылар белән элемтәдә тора. Татар дискәтүкләре ансыз үтми. Якын киләчәктә үзенең клибын эшләп бетермәкче. Ул яшьлек күңелле һәм файдалы үтсен дигән девиз астында үзенең иҗатына тугры калып, яңа үрләр яуламакчы. Ходай сиңа ярдәм бирсен, Илназ.